Xayrlı ki şifirde Татарстан haberleri stüdyoda Fəniz Kamal. Күн үзәгендәге яңалыклар белән таныша башлаганча тәэсирнең 100 еллыгы белән бәйле мөһим вакыйгаларга күз салыйк. 1970 елның 31 мартында РСФСРның автомобиль транспорты министрлыгы Казанда яңа техникум комплексы төзү турында карар чыгара. Сүз 960 укучыга исәпләнгән уку бинасы, остахана, 20 машина өчен автопарк һәм гараж турында бара. 600 кешелек тулай торак һәм укытучылар өчен күп катлы йортты төзгәннәр. 1986 елда автотранспорт техникумы Васильева бистәсеннән Казанга күчерелә. Хәзер анда 1282 студент белем ала. Инде бүгенге көн яңалыкларына күчәбез. Алда сезне менә нинди хәбәрләр көтә. Өйдән кирәк булганда гына чыгалармы? Кибеткә генә чыктык, балалар белән өйдә торабыз. Изоляция режимы ничек үтәлә? Гөлназ Сайфетдинова күрде. Эшне идә дәвам итәләр. Куллар биреп күрешмибез. Дистанцион рәвештә эшләү халыкта сораулар уятмаганмы? Нинди уңайлыкларын күрәләр? Һәрберсен Руслан Хысынов күреп кайтты. Кем эшләми, шул ашамый. Менә хәмендә бара. Менә гәл безнең 100 гектарда. Аларга подкормка. Татарстандагы беренче язгы кыр эшләре белән Рания Абдрахманова танышты. Юлларда чикләүләр, ләкин коронавирусқа бәйле түгел. Конечно, будем соблюдать. По федералке будем ездить, а где нельзя, не будем ездить. Татарстандагы төбәк статусындагы юлларда ни өчен төрле чикләүләр кертелә? Айзат Шаймарданов. Татарстанда коронавирусның 5 яңа чирагы теркәлде. Авыру Италия һәм Швейцариядән кайтучыларда табыла. Оператив штаб хәбәр итүенчә, алар барысы да карантинда булалар. Хәзер хәлләре канәгатьләнерлек. Бүген исә коронавирус йоктырган бер кеше инде дәваланды. Аны йогышлы авырлар хастаханәсеннән яңа гына өенә чыгардылар. Бу республикада икенче шундый савыгу очрагы. Әлегә Татарстанда 19 кешегә коронавирус диагнозы куелган. Үз-үзеңне изоляциядә күрсәткече буенча Россия шәһәрләре арасында Казан беренче унлыкта, 500 меңнән артык кеше яшәгән шәһәрләр арасында Чаллы беренче. Торак пунктларда хәзерге һәм коронавируска кадәр булган вазгыятьне интернет-сервис тикшерә. Аңа stopcoronavirus.ru порталы аша чыгу мөмкин. Россиядә бүгенге 2337 кешедә COVID-19 вирусы булуы расланган. Җир шарында исә бу сан 800 меңнән артты. Яңаша яши башлады. Өйдә утыру режимында. Бу инде киңәш түгел, әлбәттә, таләп. Фатирдан чыгу өчен билгеле бер сәбәпләр булырга тиеш. Ял атнасын игълан иткәч, моны күпләр каникул дип кабул иткән иде. Кичәдән республика президенты үй режимы кертте. Бу инде бөтенләй башка мәҗбүри чара. Ул бүген Казанда ничек үтәлде соң? Гөлназ Сайфетдинова дәвам итә. Сишәмбе иртәсе машиналар ким, бөкеләр юк. Кеше әмма бар. Өлкән яшьтәгеләр дә күренә. Иду из больницы. Хастаханәдән кайтам, язуларны күрсәтә алам. Ул тикшеренүгә бармый кала алмадым. Өйдән чыгам дисәң, шундый билгеле бер җитди сәбәп булырга тиеш. Эшкә барудан кала, якындагы кибет я даруханәгә чыгу, ашыгыч медицина ярдәме кирәк булу, чүп чыгару, торак тирәсендә йорт хайваннарын йөртеп керү, әмма 100 метрдан читкә китмәү. Кибеткә генә чыктык, балалар белән өйдә торабыз. Шул маска, перчаткалар киеп йөрибез. Кул юабыз, өйдә дә балаларны да уяттык. Изишкәнебез юк, ни по телевизору, ни по радио, не знаю как. Ну, чокмабыз, аялла. У ребенка тетрадки просто закончились. Только из-за этого. Өй режимын ныклап үтәүчеләр һаваны балконга гына чыгып сулый, Патласовлар кебек. Әнисе өйдән торып эшли, кызы да өйдә, псине дә чыгармыйлар. Прогулки на балконе редко 10 минут. Чуть-чуть позволяем, чтобы ребенок подышал. На улице не выходим. Халык өчен ачык булган җәмәгать урыннары, азык-төлек кибетләре, даруханәләрдә социаль дистанция дигән таләп тә бар. Сатып алучылар ара калдырып басарга тиеш. Кайбер сату нукталарында билгеләр куелган инде, даруханәләрдә дә бар, әмма бөтенесендә түгел. Соблюдать вот это расстояние между посетителями и как бы наглядно и озвучивать это все. Парк һәм скверларга чыгуда тыела, әмма әле сәламәтлек өчен саф һава сулап йөгерергә чыгучылар бар. Почему не соблюдаете режим самоизоляции? Соблюдаю, вот один бегаю. Гулять тоже надо. Не боитесь? Боюсь, у меня маска с собой есть. Үй режимы кертелгән икән, үтисе, үтәмәгәннәргә штрафлар каралган 15 меңнән 40 меңгә кадәр. Санитар-эпидемиологик кагыйдәләрне бозу кеше сәламәтлегенә зыян итсә, я үлемгә китерсә, штраф күләме 300 мең сумга кадәр. Чара катгый, әмма аларны кертмичә булмый.
Режим самоизоляции. Изоляция режимы һәрберебез өчен җитди сынау. Ирекле хәрәкәт итәргә күп аралашырга әйләнгәнбез. Әмма хәзер ил өчен, республика өчен дә җитди җаваплы чор. Рух ныклыгы сынала. Үзебез, якыннарыбыз, башкаларның сәламәтлеге шушы таләпләрне үтәүгә бәйле. Алар бу атнада кирәк икән, икенче атнада гамәлдә булачак. Санитар-эпидемиология хәл яхшырганчы муниципалитетлар арасында пассажирлар багаж йөртү туктатыла. Шәхси транспорт таксидан куллану, шулай ук эштәгеләргә белешмә алу тәртибе якын арада илган ителәчәк. Гөлнас Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Онлайн сатучылар белән онлайн очрашу. Бүген Рөстәм Миннеханов шундый форматтагы утырыш уздырды. Анда коронавирус аркасында килеп туган вазгыятьтә бизнесны ничек саклап калу турында сөйләштеләр. Онлайн сатучылар үз тәкъдимендә кертә, әйтик, 65 яшьтән өлкәннәргә азык-төлек җыелмаларын түләүсез ташырга теләк белдерделәр. Рөстәм Миннеханов товарны өйгә китерү хезмәтенең бүген бик әһмиятле булуын да искәртте, әмма шул ук вакытта эш бирүчеләргә игътибарлы да булырга кушты. Курьерларның иминлеге мәсьәләсе мөһим, алар куркынычсызлык чаралары белән тәэмин ителергә тиеш. Президент. Товар вакытында һәм каршылыкларсыз китерелергә тиеш диде ул. Ваша инициатива, она очень позитивная, потому что для взрослого человека, у которого на самом деле и доходов других нет, и пенсия небольшая, и он еще, значит, вынужден изолироваться, значит, это будет хорошая поддержка. Казан фабрикасы антисептиклар җитештерүне арттырачак. Март айында завод 80 мең кап җитештерсә, инде апрельгә план 15 миллионга җиткерү бурычы тора. Азык-төлек кибетләренә һәм дистрибьюторларга җибәрә башлаганнар инде исегезгә төшерәбез. Антисептиклар җитештерүне арттырырга Рөстәм Миннеханов йөкләмә биргән иде. Ул фабрикада шәхсән үзе булды. Предприятиедә хәбәр итүләренчә бәяне арттырмаячаклар. Антисептикларны федераль сәүдә шелтәрләренә Магнит, Пятерочкага җибәрәбез. Тиздән Метро фикс прайстан алырга мөмкин булачак. Продукциянең бер өлеше күпләп сатып алучыларга да сатыла. Мартта бәяләр үзгәрмәде, шул килеш калды. Хәзер бәя апрельдә сатып алыначак чималга бәйле булачак. Түбән Камада урнашкан Танак оешмасы антисептик сыйыкча чыгара башлады. Әлегә ул Татнефтьнең барлык бүлекчәләренә таратырлык кына күләмдә җитештерелсә, лицензия алгач сатуга да чыгарачаклар. Гомумән предприятие үзгә шартларда эшли, анда күрелгән иң мөһим чаралар турында Руслан Хөснетдинов. Вакытта автобус менән шулай әйбәтләп юалар, аннары дезинфекциялиләр. 100дән артык автобус көн сайын шулай эшкәртелеп юлга чыгарыла. Проблемы с средствами есть. Дезинфекцияләүче товарлар белән сәүдә итүчеләр бәяне берничә тапкыр арттырды. Шулай да запас туплый алдык. Хәзер аларны табуы кыенлаша. Эш урынына барып җиткәнче хезмәткәрләрнең тән температурасын 3 тапкыр үлчиләр. Беренчесе автобусга утырган вакытта. Шунда ук кулларга антисептик сыйыкчасын сөртәләр. Эшкә кергән вакытта кабатлыйлар. Тепловизорларда эшләй. Лица, которых температура выше порога, выводятся на дополнительное окно. Янәшәдә медпункт белән изолятор монда хезмәткәрләрнең сәламәтлеге шикле тыелганда тикшерергә була. Танекка коронавирус тарала башлауга хезмәткәрләрен чит илгә чыгармый. Мы посмотрели всех ребят, которые 25 хезмәткәр чит илдән кайтты. Шуларның яртысы коронавирусны тикшерә торган тест узды. Кайбер хезмәткәрләр өйдән эшли. Цехтагылар өчен һәр кайда антисептик сыйыкчалар куелган. Бинаны даими җилләтәләр, бәдрәфләрдә кулланылган битлекләрне ташлау өчен шүп савытлары куелган. Следующим их собирает специальная организация. Безнең кулланылган битлекләрне махсус оешма килеп алып китә һәм юкка чыгара. Танекада куркынычсызлык кагыйдәләре төгәл үтәлә. Хәзер җитәкчеләр карары белән тәүлегенә 5 тонна антисептик эретмә җитештерә башладылар. Бу Татнефть оешмасының барлык бүлекчәләрен дезинфекцияләү өчен җитә. Лицензия алганнан соң антисептикны сату мөмкинлеге дә булачак. Руслан Хөснетдинов, Александр Комаров, Рафаэль Ракипов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан прокуратурасы Транстехсервис оешмасы хезмәткәрләрен кыскарту турындагы мәгълүматны тикшерә башлады. Инде компаниядә белгечләрнең күпләп эштән җибәрелүе хакында хәбәр таралган иде. Гәрчә әле кичәгенә Россия премьер-министры Михаил Мишустин вице-премьерлары белән эшмәкәрлекне коткару турында сөйләшкән иде. Сүзләренә караганда, эшчеләргә хезмәт хакын түли алсын өчен оешмаларга процентсыз займнар биреләчәк. Прокуратура оешма җитәкчелегенең эш гамәлләре законлымы, юкмы икәнлеген өйрәнәчәк. Шулай ук монда эшләүчеләрнең хезмәт хокукы саклануын караячак. Россиялеләрнең 80%-ка якыны хәзер өйдән эшли. 37% мондый шартларда хезмәт кую җиңеләйде дип белдерсә, калганнары өчен эш кыенлашкан. Өйдә дисциплина югала, юк-барга бүленергә туры килә, балалар комачаулый диючеләр дә бар. Татарстанлылар өйдә ничек эшләвен алдагы сюжеттан белерсез.
Исәнмесез, әйтегез, рәхим итегез. Қола беріп көрішмейбіз инде Камил абый. Куллар беріп көрішмейбіз, әмма ләкин сакланганны Ходай саклармын дигән, менә шундый антисептик белән кулларны әзрәк кенә кирәк. 68 яшьлек журналист Камил Сәгъдәтшин мәкаләләрен хәзер өйдән генә әзерли. Эш белән бәйле сорауларны телефоннан бердәм чат ярдәмендә хәл итәләр. Һәр сәгатен иҗади файдаланырга мөмкинлек туа. Шуңа күрә ияләшү кыенрак булса да, менә шулай теге мондый стильдә эшләү ул файдалырак дип әйтим. Вакытны янга калдыру ягыннан. Hayırlı günler. Selam. Edekler kursan. Spirt yazıda kıyganıyım. Edekler bundan itibariyle alıyorsun. Казан энергетика күллияты мөгаллиме Раил Шәмсетдинов да безне антисептик белән каршы алды. Хәзер ул студентларны өеннән генә укыта. Яңа программаны да аңлата, үй эшләрен дә шуннан гына тикшерә. Монда эш алымын узган атнада ук сынап караган. Менә хәзер бөтен укучылары да бер юлы тоташса, элемтәш чыдар микән дип борчыла. Әгәр менә укытучылар әзер булсалар бу системага, укучылар да әзер булсалар, ләкин менә шушы информацион системаның, платформаның әзер булуы кирәк. Чөнки безнең хәзерге вакытта Казанда мәсәлән 100 меңнән артык бала шунда кирсә, бу система ватылырга мөмкин, эшләмәскә мөмкин, видеолар югалырга мөмкин. Верес фольклор коллективы да карантинда, әмма мобиль кушымта ярдәмендә репетицияләрен дәвам итәләр. Каждый записывает свой голос в этом приложении. Һәркем үз тавышын яздыра да монда куя. Шуннан тавышның ничек дөрес көйләргә нинди хаталар бар, шуны төзәтәбез. Банкта IT хезмәткәр булып эшләүче Всеволод Помясовның күптән кунаклар каршылаганы юк. Ничек эшләвен видеога төшереп күрсәтте. В плане того, тяжелее или легче стало работать. Иң кыены ялкаулык белән көрәшү. Кай чагында диванда ятып, аш бүлмәсенә дә чыгасы килми. Үй шартларында эшләп күпме дәвам итәчәге әлегә билгесез. Бүгенге геройлар әйтүенчә, иң мөһиме эшне яратырга кирәк, интернет аша булса да. Руслан Хуснулдинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Өйдә генә утырырга Мәскәү егете Виталий Миронов бөтен ил халкына шундый теләген җиткерә. Ул 16 көн дәвамында коммунарка хастаханәсендә ятты һәм коронавирустан дәваланып чыкты. Аны кичә генә өенә җибәрделәр. Шушы 2 атна эчендә аның хәле өчен бөтен ил борчылып кызыксынып торды. Без дә Виталий белән Skype аша элемтәгә кереп, берничә сорау бирдек. Виталий, исәнмесез? Добрый день. Казаннан сәламнәр сезгә, хастаханәдән чыгуыгыз белән котлыйбыз. Спасибо. Коронавирусны җиңгән кешеләрнең берсе буларак сезгә берничә сораубыз бар иде. Менә шуларның берсе, хастаханәдә үзегезне ничек хис иттегез һәм сезне ничек дәваладылар? В больнице я себя чувствовал абсолютно прекрасно. Хастаханәдә уңайлы иде. Минем авыру җиңел формада узды, шуңа үземне бик тыныч тоттым. Үпкә ялкынсынуы да башланмады, йөткермәдем дә. Әмма сулаганда авырлык сизә идем. Шуңа күрә борынга тамызыр өчен тамчылар бирделәр. Моннан тыш тамакны чайкатырга хлоргексидин керттеләр. Бер табибка 20ләп авыру туры килә иде. Алар гел ярдәм итеп торды, игътибар зур булды. Хәзер Россиянең 15 төбәгендә үз изоляция режимын керттеләр. Ул исемлектә Татарстанда бар. Ничек дип уйлыйсыз? Бу кирәкле чаралармы? Мне кажется, они абсолютно оправданы. Минемчә, алар әлбәттә кирәк, чөнки бу авыруның ничек таралуы һаман да аңлашылып бетмәй. Ягъни кешеләрнең аңа карата ниндер иммунитеты бармы, юкмы икәнне дә белмиләр. Мәсәлән, минем хатынны алыйк. Без аның белән бөтен җирдә бергә идек, әмма аңа йокмады. Вирусның куркынычы шунда дип уйлыйм. Кеше авырга мөмкин, тик билгеләре юк. Коронавирусны кичергән кеше буларак Татарстан халкына нинди киңәшләр бирә алыр идегез? Самое главное это соблюдать дистанцию. Иң мөһиме бер-береңнән ерак тору. Битлек кияргә диләр, әмма күпләр битлекне бар тик авыручылар өчен генә кирәк дип саный. Кулларны ешрак юарга әлбәттә һәм өйдә утырырга. Бик кирәк булганда гына кибеткә чыгарга, әти-әниләрне сакларга кирәк. Әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Авырмагыз. Спасибо большое. До свидания. Кичәдән кертелгән изоляция режимы һәр кешегә кагыла, аеруча шикәр шире, тын юлы, үпкә, кан әйләнеше системасы һәм бәүел юллары авырулары булса, зинһар өчен урамга чыкмаска тырышыгыз. Трансплантация буенча операция кичергән кешеләргә дә изоляция режимын төгәл үтәргә киңәш ителә. Үзеңне саклау кыен түгел, моның өчен нибары өйдә каласы. Пандемияның никадәр тизрәк узуы һәрберебездән тора. Бүген Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин республика халкына беренче чиратта өлкәннәргә мөрәҗәгать итте. Урамга чыгуны туктатмыйча, үзара аралашуны шикләмичә, моңа шик куеп булмый диде ул. Кешеләр бу чараларга җитди карап, үз-үзләрен шикләми торып, коронавирус афәтен җиңә алмаячакбыз. Ветераннарга, өлкән яшьтәге кешеләргә мөрәҗәгать итәм.
Үйден шығып йөрүне киметегіз. Азық түлік, дарулар керек болса, қойнар элемтәгә яисә волонтерларга шалтыратыгыз. Кибеттен ризык сатып аласы яисә даруханәгә кирип чыгасы булса, экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча шалтыратырга мөмкин. Сезгә кирәкле әйберләрне өйгә үк китереп бирәчәкләр. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз алдагы минутларда. Кем эшләмим, шул ашамый. Менә хәмендә бара, менә гәл итрaf безнең 100 гектарда. Аларга подкормка. Татарстандагы беренче язгы кыр эшләре белән Рания Абдрахманова танышты. Ничек өйдә утырып акылдан язмаска? Әйдә җырлыйбыз улым, а? Җырлыйсың килми. Онлайн мәдәни көндәлек Айгөл Бәдретдинова репортажында. Бүген Рөстәм Миңнеханов видеоконференция форматында Татарстанның инвестиция советы утырышын уздырды. Президент илдәге хәлгә карамастан инвестиция җәлеп итү һәм яңа проектлар булдыру өстенлекле бурыч дип белдерде. Утырышта яңа 5 инвестиция проектын карадылар. Шуларның берсе авыл хуҗалыгы өчен махсус техника эшләп чыгару. Тагын бер проект биозавод төзү буенча анда 170 яңа эш урыны булачак. Реализация новых проектов в республике является нашей приоритетной задачей. С учетом всех этих обстоятельств работа должна быть продолжена. Яз җитте, юл шикле. Иртәгедән Татарстанның төбәк юлларында зур йөк машиналарына вакытлыча шикләү кертелә. Авырлыгы 6 тоннадан арткан транспортка йөрергә ярамаячак. Бу язын юлларны саклап калу өчен ел сайын күрелә торган чара. Быел исә ул узган елга караганда ярты айга иртәрәк эшләнә. Машина йөртүчеләр моңа әзер микән соң? Тулырак Файза Шаймарданов. Иртәгедә Татарстандагы төбәк статусындагы юлларда төрле зур йөк машиналарына төрле шикләүләр кертелә. Менә шушындый зур йөк машиналарына ул кагылачак. Һәм бу берничек тә коронавирус белән бәйле түгел, нәкъ менә язгы чорда юл нигезенең шактый дымлы булуы белән бәйле. Шуңа да зур йөк машиналарына тиз арада эштән чыгарырга һәм юлны җимереп бетерергә мөмкин. Үз-үзеңне изоляцияле йогынтысы төбәк юлларында машиналар гадәттәгедән азрак. 1 апрельдән 6 тонна авырлыкка кадәр булган йөк машиналары йөрергә тиеш түгел. Транспорт министрлыгы махсус исемлекне булдырды. Аның белән рәсми сайтыннан танышырга мөмкин. Бу 344 юл участогы һәм барлыгы 6973 километр юл ябыла дигән сүз. Да, конечно, будем соблюдать. Зур йөк машинасы йөртүчесе Павел Потапов бу шикләүне аңлап кабул иткән. Бер федераль юллардан гына йөрермен ди. По федералке будем ездить, а где нельзя? Бары тик федераль юллардан гына йөриячәк. Без ябык юлларга чыкмыйбыз. Без алдан ук юлларның кайда ачык булуын белеп маршрут төзибез. Конечно, неудобно они. Зур йөк машинасында йөрүче Игорь Васильев юлны бер айга ук ябу дөрес түгел дип саный. Ну можно, но не так долго, на целый месяц. Можно. Юлны япсаң да алай бер айга озакка шикләмәскә кирәк. Безнең юллар коры бит, кояшлы көн, яңгырлар булмады, юллар җимерелмәс дип уйлыйм. Шул ук вакытта язгы чорда хәрәкәтне шикләү кайбер транспорт чараларына кагылмый дип белдерделәр транспорт министрлыгында. Азык-төлек продуктларын, хайваннарны, дару препаратларын, орлык, ашламалар пассажирлар ташучыларга йөрергә рөхсәт ителә. Шулай гадәттән тыш хәл нәтиҗәләрен бетерү өчен файдаланылган йөк күтәрүчәнлеге 16 тоннага кадәр булган транспорт чараларына бу шикләүләр кагылмый. Төбәк юлларын ябу вакыты 30 апрельдә тәмамланачак. Айза Шаймарданов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. МЖД трассасын ришвәт өчен җибәргәннәр. Тикшерүчеләр Ространснадзорда юл мафиясының изенә төшә. Бу хакта турак реальное время интернет басмасында укыгыз. Илдә коронавирус таралуга каршы көрәшнең бер шарты өйдә генә утыру булса да, авыл җирендә туктатып булмый торган эшләр бар. Монда язның бер көне ел буе республика халкын туйдыра. Татарстанның барлык районнарында, кырларда ашлама кертә башлады, тагын унысы тырмага чыкты. Рания Абдрахманова быелгы эш үзенчәлекләрен күреп кайтты. Кырна әйләнеп чыккан инде Иван Веселов. Ул 40 елдан артык тракторда эшлим. Тәҗрибәсе зур булса да, басуга булай иртә чыкканы булмый. Готово, отлично. Кыр әзер, бик яхшы, рәхәтләнеп эшләргә мөмкин. Атабай хуҗалыгы 1700 гектар җиргә ия. Күп өлешенә бөртеклеләр чәчәләр. Әлегә тырмалыйлар, ашлама кертәләр. Безнең ашламалар җитә, техника безнең кыш көнне рәтләнеп беткән иде инде. Шуңа күрә без беренче ниләрдән кояш чыккач уже кырда готовый булып чыктык инде. Монсы шәхси фермер кырлары Мансур Булатовның эшчеләре дә инде кыр түрендә. 350 гектар җирдә эшкәртергә быел исәбем бар.
irte çıkan yok ya kendisinde. Bu yıl irterek buldu. Jirler ülgürgen. Kurup durasız. Traktörler jürey. Eybet. Nişisin. Bizden yine atırmayı. Лайыш районында быйыл язгы кыр эшләре 18 март көнне башланган. Чагыштыру өчен былтыр беренче тракторлар кырларга 18 апрельдә кергән булганнар. Айырмасы 1 ай. В ближайшее время Якын киләчәктә һава торышы әйбәтләнеп, язгы шәшүлек җирләре әзер булганын көтәбез. Аннары шәшү эшләренә тотыначакбыз. Татарстанның барлык районнары да диярлек кырларга ашлама сибә. Тырмага чыгучылар арасында республиканың көнбатыш районнары күбрәк. Бүгенге көндә безнең республикада 13,700 трактор бар. Шуның 11,000 язгы кыр эшләрендә катнашачак. Республиканың бөтен районнарына специалистлар чыгачак. Алар безнең техникадан төзелешлеген, шәшү агрегатларын, тырма агрегатларын караячаклар. Агрегатлар әзер, хәзер чират табигатьнең әзерлегендә ди авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре. Лайыш районыннан Рания Абдрахманов, Александр Лабонов, Яңа Гасыр каналы. Авылны саклап калып булмады. 90 ел элек нигез салынган Ульяновск өлкәсендәге Татар Богдановкасы картадан юкка чыкты. Хатирәләрне иртәгә көндезге 12нче яртыда татарлар тапшыруында бардылар. Бик сагындыра. Кайтасы киләме? Даже елында. Татарстанда һава торышы үзгәрә. Иртәгә 1 апрельдә кар явачак, җил дә көчәер дип көтелә. Ул урыны белән секундына 17 метрга җитәчәк. Машина йөртүчеләрдән саклык сорала. Юлларда бозлавык булачак. Синоптиклар җиткерүенчә, температура -3 +2 градуска кадәр җитәргә тиеш. Онлайн спектакльләр, Эрмитажга экскурсияләр, концертлар. Татарстанның мәдәни тормышы бай һәм ул онлайнда гөрләвен дәвам итә. Өйдә утыручылар өчен нинди виртуаль күңел ачулар бар соң? Айгөл Бәдретдинова афиша белән таныштырыр. Китап та укып бетте, тагын нәрсә эшләргә? 4нче көн өйдә утыручылар шулай дип баш вата. Ә бит мәдәни тормыш тукталып калмады. Бары тик интернетка гына күчте. Кахва яса да рәхәтләнеп карап утыр. Тукталып бу турыда әнигә әйтергә кирәк. Әни, сәлам, нишлисең? Нишлим инде менә өйдә утырам, скучно. Әйдә мине белән театр концертка. Ничек итеп? Хәзер күрсәтәм. Әлдермештән Әлмәндәр, кыю кызлар, Камал театрының YouTube каналында җаның теләгән спектакль, онлайн тамашачылары күп. Менә кемдер идәдә кара була дип Instagramга сөенеп яза, рәхмәт әйтә. Кемдер авыл ите Акбайны карыйбыз ди, кемдер Мулланы. Шуңа күрә иң яхшысы өйдә калу. Артистлар тормышы белән Instagramда танышырга була. Әнә Фәрит Бикчәнтәев тә өендә утыра, әмма спектакльләр дәвам итәчәк. Тамашачылар залы урынына менә шушлай матур итеп үзегезнең өегездәге кунак бүлмәсенә утырасыз да онлайн спектакльләр карыйсыз. 8 апрельдән башлана. Илшат, афиша әзерме инде? Афиша әзер. Репертуар иртәгә 1 апрельдә әйләнәчәк. Трансляцияләр безнең рәсми сайтында kamalteatr.ru барачак. Балалар өчен дә репертуар бай. Мәсәлән, Әкият Курчак театрының YouTube каналында. Хәзер аны минем хезмәттәшем Дина Хисаметдинова да күзәтә. Дина, сәлам. Айгөл, сәлам. Безнең күңелсезләнеп утырырга вакыт юк. Без инде Мәскәү зоопаркына онлайн экскурсияга барып кайттык. Үзебезнең музейларга да экскурсияга җибез. Менә хәзерге минутларда минем Солтан улым Әкият Курчак театрының Абай бабай спектаклен карап утыра. Онлайн рәвештә Казан Кремленә дә эләгергә мөмкин. Монда Матисс, Пикассо, Шагал күргәзмәсе дә, Эрмитаждан экскурсияләрдә, теләсәгез өйдән чыкмыйча хәтта Болгарга да сәяхәт итәргә мөмкин. Андагы музей тыюлык шулай ук YouTube'ка экскурсияләрен элә, экспонатлар турында сөйлиләр, хәтта шамаиллар ясау буенча дәресләр бирәләр. Халык көйләре, классик музыкасын яратучылар өчен Татар филармониясе дә хәзер үз репертуарын YouTube каналга, сайтларына элеп бара. Гомумән техник мөмкинлекләре булган һәрбер мәдәни оешма хәзер шундый режимда эшли. Нәрсә, әни? Кызым, мин хәзер телефоннан театр карадым. Хәзер милли музейга барам. Молодец. Өйдә генә утыр, яме? Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Кунак осталары конкурсы катнашучылары да коронавируска каршы көрәшә. Алар без бергә гомум Россия акциясына кушылды. Берәүләр пенсионерларга азык-төлек һәм дарулар белән ярдәм итә. Икенчеләр туристлар өчен мессенджерларда чатлар ясый. Кемдер өйдә утыручылар өчен бушлай онлайн дәресләр алып бара. Әлеге конкурс Россия президенты проекты ул туризм һәм кунакчылык өлкәсендә яшь белгечләр үстерүне максат итеп куя.
Россиянең 17 федераль каналы үз тамашачыларын өйдә калырга чакыра. Телевизордан карарга тапшырулар күп булачак диyorlar. Или прожарку на ТНТ. Смотри сериал «Грант» на телеканале «Супер». Хочешь, смотри «Подозрительную сову» на «Дважды два». Или прожарку на ТНТ-4. Главное, оставайся дома. Не важно, что ты смотришь, важно, что ты остался дома. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә сәламәт булыгыз. Радио тапшыруларын бергә әзерлибез. Сез яраткан җырлар, җәһәт хәбәрләр, безне сайлаган өчен тыңлаучыга рәхмәт сүзебез. Болгар радиосы. Без Татарстанда беренче. Пробила бензобак и вам срочно нужен ремонт? Не можешь попасть в квартиру? Или же заболела любимая кошка? Найти все нужные службы вы можете через единую справочную службу. Отправьте текстовое или голосовое сообщение в удобном вам мессенджере, и наши операторы помогут оперативно решить проблему. Телефон 8 900 321 0909. Карада Лайт от колорадского жука и тли. Действует быстро, работает долго. Карада Лайт. Легкий путь к богатому урожаю. Хәерле кич исәнмез, эфирда спорт яңалыклары сезнең белән Илдар Сафиуллин. Танылган велосипедчы Илнур Закаринның 14 көнлек карантины ахырына якынлашты. Ул Кипрдан туган шәһәре Яршаллыга кайткан иде. Табиблар спортчыда коронавирус тапмады. Илнур Закарин тест тапшырган иде. Велосипедчы узган сезоннарда халыкара дәрәҗәдәге ярышларда җиңүләр яулаганы бар. Менә сноубордчы кыз бу көннәрдә төшенкелеккә бирелмичә үз мисалында сәламәт яшәү рәвеше алып барырга инде. Спина прямая. Татарстанда иң алдынгы спортчыларның берсе Милена Быкова сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар өчен физик күнегүләр үткәрде. Бу чара социаль җилтәр аша трансляцияләнә. Үзе төрле алымнар башкара, шунда ук спортчы кыз аңлатма да биреп бара. Ничә мәртәбә кабатларга, гәүдәне ничек тотарга, барсы да төгәл һәм тиз башкарыла. Күнегүләр гади булса да сәламәтлек өчен бик файдалы. Оставайтесь дома, берегите своих родных. Исегезгә төшәбез, Милена Быкова сноуборд буенча яшьләр арасындагы дөнья беренчелеге призеры, халыкара класстагы спорт стасы. Ул шулай ук 2018 елдагы Олимпия уеннарында да катнашкан иде. Башка ярышларда да җиңүләр яулаганы бар. Урамга чыгарга ярамый, ләкин шул вакытта спортчыларга физик форманда сакларга кирәк. Кайберләр шәхси программа нигезендә шөгыльләнә, икенче берәүләр өйдәге шартларда физик күнегүләр ясый. Шул вакытта спортчылар Skype аша үзләренең файдалы киңәшләрен дә җиткерәләр. Үзләре өйдә булса да, күңелләре белән алар ярышларда, Уникс баскетболчылары инде күптән карантинда. Булар һәммәсе дә спортчылар һәм тамашачыларның сәламәтлеге, иминлек чаралары өчен шулай эшләнә. Атлаулы хәл нәтиҗәсендә якын кешеләребезгә, тирә-юньдәләргә игътибарлы, ярдәмчел булыйк. Иминлек белән бәйле кагыйдәләрне үтәгәннән соң гына күнегүләргә керешергә ярый. Футбол алымнарын өйдә тупсыз да камилләштереп була. Карантин ул гаиләгә, якыннарга зур игътибар итүчере. Файдалы гамәлләр башкарырга, теләгән эшләреңне тормышка ашырырга була. Коронавирус таралмасын өчен сез дә чаралар күрәсездер дип уйлыйм. Мин компьютер уеннарын уйныйм, ашарга әзерләргә өйрәнәм. Рәсми рәвештә Россия күләмендәге ярышлар 10 апрельгә кадәр туктатылды. Спорт чараларына кайчан яңадан старт бирелер, әлегә әйтү кыен. Әлегә менә шундый яңалыклар ди, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау сәламәт булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Иң элек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Күптәннән яңа аш бүлмәсе алырга телисезме? Сыйфатлы өстәвенә 20% ташламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Daniel Masterга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат daniel-master.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта аз болытлы һава 5 градуска кадәр җыла. Республикабызда шактый суыта, урыны белән кар һәм карлы яңгыр явачак. Кайбер районнарда көндезге сәгатьләрдә көчле җил көтелә. Төньяк чыгышта да һава шартлары бераз үзгәрә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензелеевта төнле яңгыр, көндез бераз кар явачак. 9 градуска кадәр җыла. Төнге сәгатьләрдә температура кабат минуска төшә. Мондый һава торышы атна ахырына кадәр дәвам итә дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чепрәлдә явым-төшемнәр көтелә. Уртача температура 0 градус. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта алмашынучан болытлы һава 6 градуска кадәр җыла.
Ел фасыллары ошаса да, ошамаса да, үтә дә китә, шуңа күрә аны ничек бар, шулай кабул итеп кирәктер ди халык әйтемнәрендә. Хәтфә яфрагы экстрактыннан ясалган Гиделикс ютәлдән котылырга ярдәм итә. Сироп ютәлне йомшарта һәм спазмын киметә. Гиделикс бөтен гаилә өчен. Аны яңа туган балаларга да эчәргә була. Чөнки ул спиртсыз һәм шикәрсез. Кем бездә барлык лайкларны җыячак, ә безне ютәл шитләтеп үтә. Натураль хәтфә яфраклар кушылган Гиделикс препаратын сабыйларга да кабул итәргә ярый. Гиделикс дәвалый, ютәл башка янамый. Казанда кар явачак 2 градуска кадәр җылы. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 746 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 60%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.